Исәнмесез. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, бүгенге тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Атналык яңалыклар гимназия сулышы. Без ничек яшибез? Алга нинди планнар куелган? Бу атна эчендә Ялкын иҗтимагый балалар оешмасының чираттагы утырышы булып узды. Көн тәртибендә нәрсәләр каралды соң? Урман көненә багышланган рәсем, кул эшләре бәйгесен йомгак ясап, урыннар чыгару. Класс активлары белән эшне ныгыту, классларда рейдлар ясау, мәктәп кагыйдәләрен искә төшерү. Ничек киенергә? Нинди кием уңай? Исем астында радио чыгару әзерләү. Гимназистлыкка кабул итү кичәсенә әзерлекне ныгыту. Җомга көнне экскурсия оештырып, күңелле ял итеп кайту. Безнең җиңүләребез. Татар теле һәм әдәбият укытучысы Шәрипова Чулпан Рәмзил кызы авыл укытучысы бәйгесендә җиңү яулады. Чын күңелдән котлыйбыз, алдагы бәйгеләрдә дә югары үрләр йөрүләргә язсын дип теләктә калабыз. Республикакүләм тәхсил бәйгесендә катнашып, 3нче А сыйныф укучысы Нурлыева Динә Наил кызы диплом белән бүләкләнде. Уңышлар сиңа, Динә. Бүгенге атналык яңалыклар ахырына якынлашты. Сезнең белән Яхина Сөмбел Һәм Зястинова Адилә булды. киләсе очрашуларга кадәр Сау булыгыз. Исәнмесез. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, бүгенге тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Атналык яңалыклар гимназия сулышы. Без ничек яшибез? Алда нинди планнар куелган? Бу атна эчендә Ялкын иҗтимагый балалар оешмасының чираттагы утырышы булып узды. Көн тәртибендә нәрсәләр каралды соң? Урман көненә багышланган рәсем, кул эшләре бәйгесенә йомгак ясап, урыннар чыгару. Класс активлары белән эшне ныгыту, классларда рейдлар ясау, мәктәп кагыйдәләрен искә төшерү. Ничек киенергә? Нинди кием кияргә исем астында радио тапшыру әзерләү. Гимназистлыкка кабул итү кичәсенә әзерлекне ныгыту. Җомга көнне экскурсия оештырып, күңелле ял итеп кайту. Безнең җиңүләребез. Татар теле һәм әдәбият укытучысы Шәрипова Чулпан Рәмзил кызы авыл укытучысы бәйгесендә җиңү яулады. Чын күңелдән котлыйбыз, алдагы бәйгеләрдә дә югары үрләр яуларга язсын дип теләктә калабыз. Республикакүләм тәхсил бәйгесендә катнашып, 3нче А сыйныф укучысы Нурлыева Динә Наил кызы диплом белән бүләкләнде. Уңышлар сиңа, Динә. Бүгенге атна яңалыклар ахырына якынлашты. Сезнең белән Яхина Сөмбел Һәм Зястинова Адилә. киләсе очрашуларга кадәр Сау булыгыз.